Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdülillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'malinâ. Men yehdihillahu fela mudille lâ ve men yudlil fela hadiye lâ. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke lâ. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlühü emme ba'd. قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد برشا مخلوقاتنا يقطن باردة نعمت لب وتربية لب ترغان Мәғбуд бил хақ булган Раббыбыз Аллаһка күңел төрләребездән чыккан һәм тәннәребез булса иде, рәхмәт ишин җибәрелмиш ахыргы пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде. Аның әһле бәйтенә, аның сахабаларына ридваналлаһи алейхим Аллаһ тәаләнең ризалыгы булса иде. Һәм барша мؤмин мусламан кардәшләребезгә Аллаһ тәаләнең китабы артыннан һәм пәйгамбәребезнең Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барша мؤмин ва мؤмина кардәшләребезнең Аллаһ тәаләнең сәламләрен ирештерсә иде. Гысылланып һәм тәхәрәтләнеп улык булган җумга намазының фарызын үтим дип килгән кардәшләребезгә ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Дәреслектә İslam dini, ul gilim dini. Hem her mümin Müslüman kardeşimiz gilim iyesi bulurga tiyiş. Gilim alu, ul farız gamel. Namaz uku, oraza tutu kubuk. Her bir kişi uz derecesinde gilim iyesi bulurga tiyiş. Anın turunda Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de de eyte. Birinci ingen ayetler Qaysıların Allah Subhanahu wa Taala Cibril fərishtə aşa peyğəmbərimiz Muhammad Mustafa sallallahu alayhi ve sallamə indirgən olda bolsa iqra bismi rabbikal ladzi xalaq. Oqu degan sözlərdən Allah Subhanahu wa Taala peyğəmbərimiz bilan aralaşırğa başlanğan. Şulay oq Allah Subhanahu wa Taala Quran-Kərimdə aytə fa'lam annahu la ilaha illallah bil Allah Taala'dan başqa ibadətkə layıklı bulgan zat yok deyip etken. Yani mine bu ayetler hem mağardan da kubrek bulgan hadisler Peygamberimiz aleyhisselam etken el ilmu faridatun ala kulli muslim vel muslime gilimini talabi itu ul her musliman her hem her muslime işin bulgan farız deyip etken sözler bizni barşa bizni gasırlar boyunca mekteplerge medreselerge yukarı dini Oku yurtlarına bizni indi hem bizden İslam dini gilimni yani indi galimler buluğun bizden talep ite. Her kişi nindi işte bulsun mul, imam bulsun mul, medresede okutuşu bulsun mul, galim bulsun mul, yaki indi gadi bulgan kesip iyesi yani indi sevdegar bulsun mul, başka nidir işte işliyim iken ul dini gilimni belirget yiyir. Uzunun derecesinde. Хатын кыз үзенең балаларына дөрес тәрбия бирер өчен гылымлы булырга тиеш. Ирод үзенең хатыны белән гаиләсе белән идарә итәр өчен шулай ук дини гылым алырга тиеш. Әгәр дә ки кеше үз астында, куллары астында хезмәткәрләр бар икән, ягъни инде аның кулы астында кешеләр эшли икән, ул дип әйтик инде нидер җитәкче икән, ул җитәкче дә шулай ук динне белергә тиеш. Һәм һәр дәрәҗәдә кеше эшләсә дә, һәр дәрәҗәдә кеше булса да, аңа гылым алу фарыз булып тора һәм тиешле булып тора. Бухари җыентыгында Пәйгамбәрбез алейхиссәләтү вассалам
Шунди хадис китерелә пайгамбарыбыз алейхи саляту ва саламдан шунди хадис китерелә. Ан Аби Муса ан Наби саллаллаһу алейхи ва саллям кал. Абу Муса дигән кеше пайгамбарыбыз алейхи саляту ва саламның сүзләрен китерә. Пайгамбарыбыз алейхи саляту ва салам әйткән: "Масалу ма баасаниллаһу бихи мин аль-худа валь-илму камасали аль-гайсул касир аль-асаб аль-арда". Мин нәрсә белән җибәрелгән гыйлем һәм худа ул да булса сусаган җиргә яңгыр кыйып яуган кебек яңгыр дип әйтә. Минем гыйлемем, минем белән килгән бергә һидаятым ул менә бу җир сусап тора бит инде, беләбез. Шүлләрдә һәм инде бездә дә җәйләрдә җирләребез суга сусый. Һәм инде ярыла башлый, үсә торган, дип әйтик инде ниләр, гөлләр, үсә торган кырлар кырый башлый, яшәгән маллар һәлакәткә ирә башлый һәм кешеләргә дә бик авыр менә бу мизгелләрне без кичерәбез. Һәм җир менә бу суларга сусап киткән яңгырлар ул Аллаһ Тәгалә белән җибәрелгән пәйгамбәребез аша гыйлем һәм худа, ягъни инде туры юлга индәү. Туры юлга индәү һәм инде пәйгамбәребезнең гыйлемен пәйгамбәр үзе яңгыр дип атый. Һәм яңгыр яуган вакытта ул төрле җирдә үзен төрле итеп тота. Шулай бит, беләбез, яңгыр ул төрле җирдә ява, һәм кайбер җирләрдә ул матур итеп сиңа, кайбер җирләргә ул инде хәтта зарар да китерә. Беләбез, без инде менә Казанда яшәп, юлда барабыз икән, нык каты яңгыр нитә башласа, ява башласа, хәтта машиналарга йөрегә дә авыр була башлый. Шулай бит, кешеләргә юлны узырга да кайбер вакытларда кыен, чөнки яңгыр ул бик нык һәм бик нык аның, дип әйтик инде, файдасы да һәм аның бик зарары да күп була ала. Һәм бу хәдиснең дәвамында пәйгамбәребез алейхи саляту ва салам әйтә: "Факана минха нақиятун қабилатил маа фәанбататил калаа вәл-уша бил кәсира". Һәм бар шундый җирлек, бар шундый җир, дип әйтә пәйгамбәребез алейхи салам, шундый балчык, кайсысы үз ишенә бу суны кабул итеп ала һәм ул җирдә матур итеп ям-яшел үлән үсә башлый. Матур итеп кырлар, матур итеп чәчәкләр ата башлый. Һәм бу җир ул әлбәттә инде безнең арабызда шулай ук мондый кешеләр дә бар икән. Пәйгамбәребез алейхи саляту ва салам әйтә: "Менә бу җир кайсысы иң хәерлесе? Ул үзенә менә бу суны, менә бу гыйлемне, яңгыр суын, пәйгамбәребезнең суын үз ишенә ала да һәм үз өстендә менә бу инде төрле-төрле яшелчәләрне үстерә". Шулай ук дәвамда хәдистә пәйгамбәребез әйтә: "Ва канат минха аҗадибул амсакатил маа фанафа Аллаһу бихи ан-наса фашрибу ва сакау ва зарау". Һәм бар шундый җир, каты булган җир, ул үз ишенә, үзенең менә бу балчык ишенә суны кабул итми, ләкин менә бу җирлектә су нәрсә эшли башлый, җыела башлый. Су җыелгач, ул судан күлләр барлыкка килә. Шул күлләрдән кешеләр файдалана башлый. Киләләр ушбу күлләргә су алыр өчен, ишер өчен, үзләренең малларын, үзләренең сарыкларын, сыерларын менә бу күлләргә килеп ишертер өчен, һәм менә бу суны белән шулай кулланып үзләренең бакчаларына су сибеп, шулай ук инде үзләре өчен ризык үстерә башлыйлар. Бу да файдалы җир, шулай бит. Җир каты булса да, үзенә менә бу суны сиңдермәсә дә, ул менә бу җир суны җыя һәм башка кешеләргә, башка җанларга менә бу суны тарата. Һәм шулай ук хәдиснең дәвамында пәйгамбәребез әйтә: "Ва асабат минха таифатун ухра". Һәм шулай ук бу җирләрнең арасында башка бер җир бар. "Иннама хия кигану ла тумсику маа ва ла тунбиту калаа". Дөреслектә шундый җир бар, ул үз ишенә менә бу суны җыймада да, үз өстендә дә суны җыймада һәм инде аның өстендә бер нәрсә дә
үсмәде дә. Ягъни инде ул су агып китте. Менә кайбер ниләребездә, урамларыбызда су ага да ага, ага да ага. Һәм инде алар туктап та тора алмый, менә инде безнең бакчаларыбызга да ярдәм итә алмый, бер нинди күл дә булып җыелмый, ул ага да ниндидер җирлеккә, башка җирлеккә агып китә. Һәм пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам менә бу җирләр турында безгә аңлаткан вакытында ул үз күз алдында кешеләрне күзләгән инде һәм инде әйткән шундый кешеләр бар, шундый мөселманнар бар. Кайсылары ислам динен гыйлемләрен алып, алар әлбәттә бу гыйлемләрне үз исләренә алалар, үзләренең гамәлләрен үзгәртәләр һәм тирә-як булган кешеләргә дә менә бу файданы тараталар. Бу галимләр, бу шундый кешеләр кайсылары үзләренең тормышларын үзгәртеп, үзенең мисаллары буенча кешеләргә ничек итеп яшәү рәвешен күрсәткәннәр. Һәм инде пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам да менә бу гыйлемне алып, үз янында күпме сахабәләр, меңнәгән кешеләрне, аларның тормышларын изгелеккә таба үзгәртте. Һәм бар шундый кешеләр, кайсысы шулай ук гыйлем ияләре, алар гыйлемне алганнар, ләкин төпләнеп үзләренең тормышларын да бәлки үзгәртмәгәннәр дә. Аларның кайбер вакытта бәлки начар гамәлләре дә була, алар кайбер вакытта бәлки ниндидер хата да җибәрергә мөмкиннәр, ләкин алар ошбу алган гыйлемне тараталар. Бу бүгенге көндә галимләр, шулай бит. Алар ошбу галимләр бер кашанда, дип әйтик инде хатадан мәхрүм түгел, хата да кылырга мөмкиннәр, ниндидер авыр сүз дә җибәрергә мөмкиннәр, ләкин алар алган гыйлемне үз эшләрендә саклап, башка кешеләргә ошбу гыйлемне тараталар. Һәм бу да бик файдалы кешеләр, бу да бик файдалы галимләр. Һәм бар шундый өченче җир, шундый өченче халык, ул да булса кайсылары гыйлем ияләре алдында утыра, мәчетләргә, дәресләргә йөри, җумгаларны колакларын ачып тыңлый, ләкин мәчетләрдән чыккач, җумгалар биткәч, аларның тормышларында да бер нәрсә дә үзгәрми, һәм аларның йөрәкләрендә дә бер нәрсә дә үзгәрми, аларның җаннары вакланмый һәм тормышларын да алар башка кешеләргә дә менә бу алган гыйлемләрен хәтта дә җиткезмиләр. Бу иң, дип әйтәм инде, файдасыз һәм иң начар җирләрнең берсе. Кайсылары үзе истинә дә, үзе ишенә дә алмый, үзе дә үзгәрми һәм башка кешеләрне дә үзгәртми. Аллаһ Таала барчабызны ошбу өченче төркемнән булырга, булудан сакласын. Һәм инде безнең мәчетебездә, әлхамдулилла, Аллаһ Тааланың әмере белән үткән атнада дәресләр алып бара башладык. Һәм инде шимбә һәм якшәмбе көннәрендә бик күп кешеләр килделәр. Аллаһ Таала разы булсын сездән барчагыздан, монда утырган кардәшләребезнең дә күбесен без Аллаһка шөкер дәресләрдә күрәбез. Сезгә ошбу дәресләргә йөрүен Аллаһ Таала дәвам итергә Аллаһ Таала насип итсен. Менә бу алган гыйлемләребезне таратырга насип итсен. Идә утырам, идә гыйлем алам. Аллаһка шөкер компьютер бар, Аллаһка шөкер YouTube бар, Аллаһка шөкер төрле-төрле онлайн булган мәдрәсәләр бар диергә инде безгә бик килешеп бетми. Нигә дип әйтсәгез, чөнки пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам Джабриил алейхи салам белән очрашу була. Шулай бит, бөтене без беләбез. Пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам көннән бер көнне пәйгамбәрбез янына бер кеше килә. Аппак киемле, кап-кара шәчле һәм пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам янына капма-каршы утырып, аның тезләре пәйгамбәрбезнең тезләре белән хәтта тирәлә. Һәм ул пәйгамбәрбез алейхи саляту вассаламгә сораулар бирә. Һәм бу сорауларга пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам җавапларын бирә. Шул юнәлештә, шул рәвештә пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам Джибриил фәрештә белән аралашкан. Шул рәвештән пәйгамбәрбез алейхи саляту вассалам гыйлем алган. Аның да шулай ук онлайн школасы булган. Ул да шулай ук Джибриил алейхи салам белән күрешмичә дә гыйлемне ала аладыр. Шулай бит. Пәйгамбәрбез алейхи саламгә турыдан-туры менә бу гыйлем башына иядер, акылына каладыр, һәм пәйгамбәрбез аны онытырга теләсә дә оныта алмас иде. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең кыдрәте. Ләкин Джибриил алейхи салам кешеләр ничек итеп гыйлем алуы рәвешен күрсәтер өчен үзе күктән кеше кыяфәтенә, дип әйтик инде, әйләнеп, пәйгамбәрбез янына килеп, янына утырып сораулар бирә башлаган. Һәм инде без дә менә бу сөннәткә ияреп, Джабриил алейхи саляту вассаламның сөннәтенә ияреп, идә генә гыйлем алу тиешле түгел, мәчетләргә, мәдрәсәләргә килеп,
ғилем алырға тиеш. Әлбәттә, һәр берегез мәшғул, һәр берегезнең вакытларыгыз юк. Кемдер гаилә дип әйтик инде, мәшәкатьләре белән чаба, кемнеңдер эшләре ул көннәрдә бар, ләкин шимбә, якшәмбе 2-3 сәгать вакыт сарыф итсәк, ғилем алыр өчен Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бәрәкәтен бирер, һәм инде менә бу ғилем белән яшәргә Аллаһ тааля мөмкинчелеген бирер. بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر الجماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع العليم